Исәнмесез, ТНВ эфирен кичке яңалыклар белән дәвам итәбез. Студияда Айгөл Бәдретдинова эшли. Бүген Россиядә халыклар бердәмлеге көне. Бәйрәм 1612 елда булган вакыйгалар белән бәйле. Кузьма Минин һәм Дмитрий Пожарский җитәкчелегендәге халык армиясе Мәскәүне Польша юл басарларыннан азат итә. Төрле милләт вәкилләреннән торган армия шәһәргә Казан изге ана иконасын тотып керә. 2005 елдан 4 ноябрь ял көне булып санала. Ә хәзер бүгенге яңалыклар турында кыскача. Бүлеккә лайык булдылар. Татарстан президенты кемнәр хезмәтен бәяләде? Динәк Самдинова күрде. Халыклар бердәмлеге көненә багышланган гала-концерт. Республикабызда яшәүче күп милләтле халыкларның чыгышын Шулпан Касымова күреп кайтты. Ғұрып ғадәтләре түрлі болса да, олар дос һәм бірден болып яшай. Жиналабыз, барыбыз, кемнәрбізді эшләп бітіргештен уже чакырабыз, қонаққа барабыз, бір-бірімізге барабыз. Күп милләтле Шермешан районында Илдар Сафиуллин да қонақта болып қайтты. Халыклар бердәмлеге көне уңайыннан Рөстәм Миңнеханов бүген республика халкына мөрәҗәгать итте. Татарстан президенты бу бәйрәмнең күп милләтле Россия тормышында аерым урын алып торуын сызыклый. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында буыннар арасындагы бәйләнеш ачык сизелә. Туган телләрне мәдәни, дини, гырыф-гадәтләрне саклап һәм үстереп, бай тарихыбызны өйрәнеп, без күп төрлелектән бердәмлеккә омтылабыз. Мәскәү һәм бөтен Русия патриархы Кириллның яңадан торгызылган Казан Мәрьям ана иконасы соборын изгеләндерүе бу елның зур вакыйгасы булды. 2022 елда Татарстанда Идел Булгарстанында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итәчәкбез. Ә 1000 еллык Казанда ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы комитетының 45-нче сессиясе узачак. Без үзебезгә хас булган тормыш сөючәнлек һәм бердәмлек белән уртак йортыбыз Татарстанның алга таба үсешен тәэмин итәчәкбез диелә Рөстәм Миңнеханов котлавында. Рөстәм Миңнеханов республика халкын халыклар бердәмлеге көне белән үзенең Инстаграмында да котлады. Бу милләтләр һәм диннәр арасындагы дуслыкны ныгыту өчен иң мөһим бәйрәм дип яза ул. Калганын ислам дустым сөйләр. Видеоны карагыз ди. Шаян ТВның яшь алып баручысы рус һәм татар телләрендә бәйрәмнең тарихы турында сөйли. Дмитрий Пожарского, сез беләсезме? Безнең республикада 170-тән артык милләт вәкиле яши. Шәп, әйеме? Сүз уңайнан 2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Без төрле халыкларны тәкъдим итә һәм төрле телләрдә сөйләшә алабыз. Иң мөһиме, без барыбыз да дус, тату яшибез. Бүген Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Татарстанлыларны халыклар бердәмлеге көне белән котлады. Игорь Комаров билгеләп үткәнчә, Россиянең көче безнең бердәм һәм тату булуда. Һәр халыкның үз карашы, гырыф-гадәтләре, әмма безнең ватаныбыз бер. Без бөек ил гражданнары булуыбыз белән горурланабыз диелгән котлау телеграммасында. Халыклар бердәмлеге көне уңайыннан бүген Казан Кремлендә җәмгыять институтын үстерүгә зур өлеш кертүчеләргә Татарстан президентының махсус премиясе тапшырылды. Алар төрле оешмаларда, республиканың төрле шәһәрләрендә яшиләр, эшлиләр, әмма аларның барысында гади бер әйбер, башкаларга битараф булмау кебек сыйфат берләштерә. Араларында иҗтимагый оешма, хәйрия фондлары вәкилләре, җәмәгать эшлеклеләре бар. Президент премиясен быел кемнәр алды? Кремльдә Динә Хисамеддинова. Казан Кремлена бүген җәмәгатьчелек институтын ныгыту, үстерү өчен күп еллар хезмәт куйган хәйрия һәм коммерцияле булмаган оешма вәкилләре, җәмәгать эшлеклеләре җыелды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов алар хезмәтенә югары бәя бирде. Сезгә актив гражданлык позициягыз, республика тормышында катнашуыгыз өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Барыгызга да исәнлек, саулык, бәхет, эшегездә зур уңышлар телим. Гайнетдинов Азат Галимҗан улына бирелде. Беренче булып бүлекне социаль тернәкләнү һәм адаптация үзәге оешмасы җитәкчесе Азат Гайнетдинов алды. Алар оештырган фонд 7 ел дәвамында мохтаҗларга һәм хөкем ителү урыннарыннан азат ителгән кешеләргә ярдәмгә килә. Йортсыз калганнарны кайнар ризык белән тәэмин итәләр. Еллар дәвамында төрмәдә утырып чыккан кешеләргә гадәти тормышка яраклашырга булышалар. Җаваплылыкны үз өстебезгә алабыз безнең организация. Алар белән киңәшләр төзибез. Әгәр дә бер нәрсә урласалар, ватсалар, бөтен ни өчен инде үзебез җаваплылыкны үзебез бирәбез. Без шуның белән менә күп кенә үзебезнең шушы подопечныйларын дип әйтик инде, үзебезнең шул егетләрне эшкә урнаштырылдык. Эшкә урнашкан кеше, аннан соң инде больницага барып кодировать иткән кеше үзен таба, чыккачтын бу тормышта күбесе гаиләләр коралар.
500 мең сумлык премиягә бүген Сила в детях хәйрия фонды да лаек булды. Алар 2014 елдан бирле мөмкинлеге чикле балаларга ярдәм итә. Республика буенча алар 5 тернәкләндерү үзәге ача. Шуларның берсе Казанда. 1 ел элек аны президент шәхсән килеп караган иде. Үзәктә балаларны бушлай дәвалыйлар, грантлар отумында мөмкинлек бирә. Иҗтимагый проектларын Россия төбәкләрендә дә тормышка ашыралар. Благотворительный фонд помощи детям с ограниченными возможностями «Сила в детях». Бүгенге көндә безнең хәйрия фонды социаль хезмәт күрсәтү өлкәсендә алдынгы без кешеләргә тернәкләнү мөмкинлеген бирәбез. Шул өлкәдә эшебезне дәвам иттерәчәкбез. Сәләт яшьләр үзәге директоры Габдрахманова Айгөл Таһир кызы чакырыла. Бүләкләнүчеләр арасында Сәләт яшьләр үзәге дә бар. 27 ел дәвамында алар талантлы балалар һәм яшьләргә иҗади яктан үсәргә булыша. Ел саен алар оештырган лагерьларда 25 мең бала ял итә, белем ала, шул исәптән туган телдә сөйләшергә өйрәнә, аны камилләштерә. Зур сорау ул сыйфат. Сыйфатыбызны тагын да арттырырга, эшчәнлегебезне камилләштерергә, тагын да күбрәк балаларга мөмкинлекләр тудырырга безнең төп бурычыбыз. Татарстан президенты бүген пенсионерлар берләшмәсе рәисе Любовь Мишина эшчәнлегендә бәяләде. Оешма ярдәме белән 80 мең өлкән буын вәкиле компьютерда эшләргә өйрәнеп, хокукый белемен арттыра. Быел беренче тапкыр бүләк бер оешманың берничә вәкиленә тапшырылды. Президент премиясенә Истабарлар мәктәбе, Хәтер маршы кебек проектларны тормышка ашырган Илья Прокофьев, Рафик Сәләхиев, Александр Коноплевлар лайык. Умай Идел буе гаилә академиясе мөмкинлеге чикле кешеләрнең Закал иҗтимагый оешмасы, Татарстан Халыклар ассамблеясе каршындагы яшьләр ассамблеясының хезмәте дә югары бәяләнде. Әлеге премия 2015 елдан бирле тапшырыла. Барлыгы 64 кеше дәгъва кыла. 2021 елга кадәр әлеге бүләккә 15 җәмәгать эшлеклесе һәм 24 коммерцияле булмаган оешма вәкилләре лаек булган. Динәк Самдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәм көнне аларның эшләре тагын да күбрәк, тагын да игелеклерәк һәм мөһимрәк төс морала. Сүз бердәм гаилә булып хезмәт куйган волонтерлар хакында. Республикабыздагы алар 70 меңнән артык. Мы вместе хэштегы белән берләшеп волонтерлар өлкәннәргә, мохтаҗларга ярдәм итә, өйгә дарулар илтә, кызыл зонада хезмәт куя. Барысы да рәхмәт сүзе һәм мохтаҗларның бер җылы карашы өчен. Бүген без республиканың иң ярдәмчел кешеләр белән аралаштык һәм 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көнен ничек билгеләп үтүләр белән кызыксындык. Татарстанның көмеш волонтеры Хәйрия Халитованың һәр иртәсе диярлек шулай башлана. Өлкәннәрнең өенә килеп хәлләрен белешә, азык-төлек китерә, өйләрен җыештырырга ярдәм итә. Бүген бәйрәмчә милли костюмнан лаеклы елдагы Римма ханым белән яңа елга бүләккә дип кул эшелмәләрен әзерлиләр. Берләштерә. Әйе, барыбыз, бөтен кешеләр белән кем мин знакома, дружились, как будто уже родные стали. Тоже как будто минем шул ук семья продолжается. Хәйрия Халитова волонтерлык белән пенсияга чыккач инде 4 ел шөгыльләнә. Үзе пенсиядәге ире һәм кызы да волонтер, бер юлы 200 ләп кешегә ярдәм күрсәтәләр. Бергә пешерәләр, аралашалар, сер уртаклашалар. Шундый шатланам. Әйе, кеше килгәнгә, особенно Хрия Усманны килде, бик сөйләштек, без аның белән бик күп сөйләштек. Әйе, бөтен серләрне сөйләп битердем мин ары. Бик яратам кешеләрне, кеше килсә инде бик күңелле булып китә иде. Татарстандагы күп милләтле халык кебек волонтерлар да үзара шулай дус, аларны игелек кылу теләге берләштерә. Бөтен националистлар барыбыз да без бергә, мы вместе дип әйтелә. Без мы едины. Иң әйбәт тормыш ул. Только бергә булып, дуслашып торып, без можем справляться со всеми трудностями. Бу яшь волонтерларны без бүген иртән Казанның Йогышлы авырулар хастаханәсеннән чыкканда каршы алдык. Аммар белән Аделина төне буе кызыл зонада коронавирустан авыручыларга ярдәм иткән. Икесе дә табиб булырга дип университетта белем ала. Аммар Хөсәен тумышы белән Гыйрактан Россиягә килгәч, илебездәге волонтерлык хәрәкәтенең никадәр киң кылачаюын күреп шакката. Сразу присоединился. В России это очень крутая возможность. Шунда ук кушылдым. Россиядә волонтерлар өчен барлык шартлар тудырылган. Безне бик хуплыйлар, эшебезне бәялиләр. Без зур бер команда. Кайда ярдәм кирәк, без шунда. Насколько едины волонтеры России? На 100%. Волонтерство, если честно, дало мне очень много чего. Сил и дух вот команды.
Если кто-то хочет чувствовать, что такое команда, это именно волонтерство. Аделина Раимова да волонтерлык белән күптән шөгыльләнә. Казандагы зур спорт чараларында эшли. Универсиаданы уздырырга булыша. Еще с универсиады я общаюсь с многими ребятами из разных регионов. Әле универсиадада волонтер булганда ук мин бик күп дуслар таптым. Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче егет кызлары белән аралашып, очрашып торабыз. Ижау, Түбән Новгород, Уфа, Мәскәү, Петербург, Камчатка булсынмы, хәтта кунакка да ирешәбез. Это объединяет. Большая дружная семья. Без бергә, без бердәм. Ноябрь башыннан республиканың «Мы вместе» волонтерлык штабы үз эшен тагын да көчәйтте. Ул 2000-нән артык кешене берләштерә. Алар мохтаҗларга азык-төлек һәм дарулар илтә, сырхауханәләрдә күп функцияле үзәкләрдә халыкка булыша. Волонтерлар өчен бердәмлек көне шушы бердәмлекне күрсәтүнең тагын бер сәбәбе генә. Айгөл Бәдретдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Бүген православие динендәгеләр өчен дә зур бәйрәм. Казан Изгана иконасы көнен билгеләп үтәләр. Татарстанда төп чаралар яңа торгызылган соборда узды. Анда руханилар белән аралашырга һәм аларны бәйрәм белән котларга Татарстан президенты килде. Тантанада катнашу өчен Казанга поместные православие ширкәү вәкилләре, шулай ук Елисаветин Сергеев мәгърифәтчелек җәмгыяте фонды делегациясе дә чакырылган. Рөстәм Миңнеханов хәзер әлеге собор республикада изге урыннарның берсе, ул уртак тырышлык белән торгызылды. Минтимер Шәймиев җитәкчелегендәге Яңарыш фонды бу эштә төп көч булды ди. Кунаклар республикада милләтара һәм конфессия тынычлыкны саклау буенча зур эш башкарылганы өчен Татарстан президентына рәхмәтен җиткерә. Сообщество художников, реставраторов, профессионалы, искусствоведы, музейщики, кто работали, а тут огромный коллектив собрали под своим крылом, выражает вам огромную благодарность за все, что здесь сделано. Первому президенту, Да, но тем не менее, исполняя благословение Святейшего Патриарха, я вручаю вам эту грамоту от нашего профессионального сообщества, от экспертного совета. Матур гадәт буенча халыклар бердәмлеге көнендә Татарстан безнең йортыбыз этно-мәдәни фестиваленең гала концерты да үтте. Быел аны онлайн гына карап булса да, сәхнәдә чыгыш ясаучы артистларыбыз үзләренең энергетикасын экран аша да бирә. Кызу канлы кавказлар, чуаш, мари биюләре, татарлар һәм рус ансамбльләре сәхнәне кыздырды. Алар шулай зур татур илебезнең бердәм халык икәнлеген тагын бер кат исбатлый. Әлеге җыр сүзләрендәге кебек республикада яшәүче халыклар үзләренең туган иле белән горурланып яши. Алар җыр моңсыз тора алмый. Һәрберсенең үз гореф-гадәте, костюмнары, телләре, әмма барысында яшәгән җирләренә карата мәхәббәт берләштерә. Күп милләтле Зәкәрия төркеме бүген Мордва һәм Удмурт телләрендә 2 җыр белән чыгыш ясый. 7 телдә җырлый беләләр. Кызлар үзләре дә төрле милләттән: татар, удмурт, башкорт. Алар җырларны экспедиция вакытында алып кайтабыз диләр. Экспедицияларда җыган җыр без инде аларга яңа сулыш өреп, шундый заманча аранжировкаларда аларны башкарабыз. Башка телләрне өйрәнгәндә бер инде остазлар белән өйрәнәбез. Алар безгә тел моментларын инде өйрәнергә ярдәм итә. Телге бешләре белән без эшлибез ия. Украинча биюче Татарстан төркеме биюләр өйрәнгәндә халыклар тарихында белешәбез диләр. Без инде элек-электән шул халыкларны өйрәнеп, без гел биеп кенә йөрмибез. Безнең специальный фәннәр бар. Без шул вакыттагы биюләрне өйрәнәбез. Тимур Йосыпов бу фестивальдә 2нче тапкыр катнашабыз ди. Без бик шатланып килдек бу байрамга, үзебезнең йырларны, биюләрне күрсәтеп, курайда уйнап, башкорт курайында. Санитар-эпидемиологик вазгыятьне исәпкә алып, концерт тамашачыларсыз үтә. Ләкин республикабызда яшәүче күп милләтле халыкларыбызның чыгышын безнең каналда карап булды. Шулай ук интернет челтәрләрендә дә трансляцияләнде. Бу безнең инде зур фестиваль бара бит. Инде ул ел дәвамында барды. Без күп кенә төбәкләрдә аның этапларын уздырдык. Шуңа күрә шушы менә матур гала концерт белән без анда бер быелга инде ныкта куймыйча булдыра алмадык. Татарстан безнең йортыбыз этно-мәдәни фестивале республикабызда 2012 елдан бирле үткәрелә. Моннан 5 ел элек ул халыклар бердәмлеге көненә күчерелде. Татарстан дуслык иле дигә, концертның тулы версиясын ТНВ-ның YouTube каналында карарга мөмкин. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.
Татарстанда 7 ноябрьдән соң эшләми торган көннәрен озын айтмаячаклар, мондай карар оператив штабның Татарстан президентына бирелгән хисабыннан соң кабул ителгән. Бу хакта Казан Кремленнән җиткерделәр. Моңарча кайбер объектлар эшчәнлегенә ковидка каршы кертелгән чикләүләр гамәлдә калачак. Халыкны күпләп җыеп күңел ачу чаралары уздыруда тыела, эпидемиологик хәлдән чыгып өстәмә чикләүләр дә кертелергә мөмкин. Аларны хәзер Татарстан хөкүмәтендә карыйлар. Россиядә соңгы тәүлектә ковидтан 1195 кеше үлгән. Бу яңа антирекорд. Татарстанда тагын 11 кеше үлгән, 6 хатын-кыз, 5 ир-ат. Аларның иң яшенә 50 яшь. Узган тәүлектә республикада 188 кеше коронавирус юктырган. Аларның 25-е хастаханәгә салына. Авыручыларның күбесе Казанда 126 чырак. Россиядә соңгы тәүлектә 40217 кешегә коронавирус диагнозы куела. Бер көн эчендә республикада 22 меңнән артык кеше ковидка каршы прививка ясата. Прививка ясатмаска өндәүчеләр турындагы мәгълүматны Росздравнадзор тикшерү комитетына бирергә тәкъдим итә. Алар җинаятьчегә тиңме? Бу хактагы язманы Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Лаиш районында фаҗига килеп чыган, мондагы коттедж бистәләренең берсендә 2 кеше һәлак булган. 21 яшьлек ир-ат һәм балик булмаган бер малай торбас алыр өчен казылган 3 метр тирәнлектәге чокырга егылып төшә. Алар аяк астындагы җир убыла. Өсләренә туфрак кыйла. 2 кеше үлеме факты буенча тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Хәзер бу фаҗиганың сәбәпләрен ачыклау буенча тикшерү бара. Прокуратура Приволжского района города Казан. Казанның Идел буе районы прокуратурасы төзелеш барышында балих булмаган баланың үлеме факты буенча ачылган җинаять эшен тикшерүне контрольгә алды. Хәзер вакыйганың сәбәпләрен ачыклау өчен тикшерү бара. Татарстанда һава торышы үзгәрә. Бүген төнлә һәм иртәгә көндез республиканың кайбер районнарында көчле җил чыгачак, аның тизлеге секундына 18 метрга җитәргә мөмкин. Юлларда бозлавык булуы ихтимал. Бу көннәрдә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы урамда йөргәндә сак булырга, автомобиль йөртүчеләргә ерак юлга чыгуды кичектереп торырга киңәш итә. Бу көннәрдә Россиядә иң халыкчан участок инспекторын ачыклыйлар. Конкурсның финалында 84 полиция хезмәткәре катнаша. Җиңүче Комсомольская правда сайтында тавыш бирү нәтиҗәсе буенча билгеләнәчәк. Анда Татарстаннан Арча районының участок инспекторы Айдар Мөхәммәтшин катнаша. 6 ел эчендә ул 70тән артык җинаять кылучыны ачыклаган. 10 ноябрьдә, ягъни тәртип сакчыларының һөнәри бәйрәме көнне конкурска нәтиҗә ясалачак. Әйдәгез, якташыбызга ярдәм итик. Сайтка кирип тавыш бирә аласыз. Җиңүче автомобиль белән бүләкләнәчәк. Магнитогорскида яшәүче милләттәшебез Сөембикә Гафарова бүген туган көнен билгеләп үтә. Аны 1 гасырлык юбилее белән президент Рөстәм Миңнеханов шалтыратып котлады. Тумышы белән Сөембикә Гафарова Татарстанның Әтнә районы Яңа Шашы авылыннан. 1931 елда сәяси репрессия чорында аның әтисе Мөхәммәтҗан абыйны гаиләсе белән Себергә сөрәләр. Сөембикәгә ул чакта нибары 10 яшь була. Бөек Ватан сугышына кадәр кыз укытучы булып эшли. Аннан озак еллар совхозда хезмәт куя. Телефоннан сөйләшкәндә Рөстәм Миңнеханов Сөембикә Гафаровны авыр еллар кичергән. Сугыштан соң илне торгызуда актив катнашкан буын вәкиле буларак хөрмәт итүен белдерде. Президент юбилярга сәламәтлек һәм озын гомер тели. Sizin bilen silahşım bir priyattı. Elhamdülillah. Vaktinizi tavuk benim biraz silahşırga olğanı size Allah'ın rahmeti yapsın. Юбилейге rahmetliyimiz. Rahmet. Tavuş kortayım bir ol. Rahmet. Senin vaktini bir almayın diye rahmet olsun. Vaktini alıp simyalarınızga selam et, rahmet et. Sizin bilen birge. Россиядә халык санын алу дәвам итә. 2 ноябрьгә булган мәгълүматларга караганда, илдә 90 миллион кеше анда катнашкан инде. Россиядә җан исәпнең соңгысы 2013 елда уздырылган иде. Әлеге вакыйга кайсы төбәктә күпме кеше яшәвен, аларның нинди милләттән булуын, тормыш дәрәҗәсен ачыкларга мөмкинлек бирә. Җан исәптә катнашуның 3 ысулы бар. Һәркем үзенә уңайлысын сайлый ала. Алар турында тулырак киләсе материалда. Халык санын алуда 3 төрле ысул белән катнашырга мөмкин. Беренчесе хезмәткәрләр өйгә килә, сорауларга җавапны үзләре тутыралар. Бу Советлар Союзы елларыннан бирле шул рәвешле уза. Җан исәпне алучылар артык сораулар бирми, мәсәлән, кешенең киреме белән кызыксынмыйлар. Бары тик кирәкле мәгълүматны теркәп куя. Халык санын алу хезмәткәрнең сезнең янга кайчан киләсен якындагы җан исәп участогында белешергә була. Җан исәптә катнашуның икенче усулы халык санын алу участогына килү. Алар күп функцияле үзәкләрдә, мәдәният йортларында, район хакимияте биналарында, спорт комплексларында урнашкан. Исемлекне Татарстан стат сайтында белә аласыз. Электрон дәүләт хезмәтләре аша үзең дә мәгълүмат калдырырга мөмкин. Моны 15 октябрьдән 8 ноябрьгә кадәр башкарырга кирәк.
Исегезгә төшерәбез, халык санын алуны стационар участокларда узган татарстанлылар смартфон оту мөмкинлегенә ия. Җиңүчеләр исемлеге көн сайын тулылана бара. Алар инде 8 кеше. Җиңүчеләрне туры эфир вакытында ВКонтакте шелтәренең Народный Татарстан төркемендә игълан итәләр. Конкурста катнашу өчен стационар участокта халык санын алу плакаты янында сүрәткә төшәсе. Аны ВКонтакте яки Инстаграмга Татарстан вместе моя перепись хэштеглары белән урнаштырырга кирәк. Бер аккаунттан бер генә фото кабул итәләр. Конкурс 14 ноябрьгә кадәр бара. 28 телефон уйнатачаклар. Нәтиҗәләр көн сайын кичке 8-дән соң ВКонтакте шелтәренең Народный Татарстан төркемендә билгеле була. Бүген бәйрәм уңаеннан без Әйдә Татарстан сәхифәсе белән Ширмешән районына юл тотабыз. Ширмешән Татарстандагы иң күп милләтле районнарның берсе. Анда 18 меңнән артык кеше яши. Татар, рус, чуаш, удмурт һәм башка милләтләр вәкилләре. Алар үз гореф-гадәтләрен көндәлек тормышта гына саклап калмый, аны саклау турында бергә җыелып фикер алыша. Төрле милләт апаларының бер йортка җыелып чигү дә монда гадәти күренеш. Ялгызларны кавыштыруның яңа усулын да тапканнар. Татлы бавырсак пешерүнең дә Ширмешәндә яшәүчеләргә генә билгеле рецепты бар. Районнан Илдар Сафиуллин репортажы. Кунакларны зурлап бавырсак белән каршы алу ул борынгы ата-бабалардан килгән гадәтләрнең берсе. Бүген без әлеге татлы ризыкны авыз итеп кенә калмыйча, аны бергәләп пешереп тә карарга батырчылык иттек. Бу максаттан Ширмешән районының Лашман авылына Ганимовлар гаиләсенә килдек. Менә Флора ханым инде барысына да әзер. Әйтеп китсәгез иде, менә шы татлы ризыкны пешерү өчен күп вакыт һәм нәрсәләр кирәк? Бавырсакны пешереп, подноска иер өчен миңа зур подноска 1 сәгать вакыт кирәк. Бавырсакны пешерү өчен алабыз туң йомырка, эриткән йомырка, май, он, шикәр кына һәм чәй суысы. Йомырка обязательно туңган бара кирәк. Ни өчен? Туң йомырка белән бавырсак күпереп, кипшәк булып пешә, бик тәмле була. Сире шунда. Сире шунда. Татлы ризыклар әзерләүче Флора ханымның Лашман авылында гына түгел, районда да белмәгән кеше юк. Күз ачып йомганчы телне тардай бавырсакны әзерләп тә куйды. Бәйрәмгә балалар, оныклар кайткан җиргә табын әзер. Ширмешәндә кунакларны җыр белән дә каршы алалар. Менә яңа Элмәле авылындагы Пилеш, ягъни татарча Миләш дип аталучы фольклор ансамбле. Башка милләтләр белән тыгыз элемтәдә, алар һәр бәйрәмнең күрке. У нас много друзей. Татарларга, русларга кунакка йөрибез, аралашабыз. Җыр биюгә кызыксыну булса, яшәү күңелле бит, гореф-гадәтләр дә саклана. Без менә бу бүлмәдә төп Ширмешәндә яшәүче төп 4 милләт почмагы булдырдык. Ширмешәндә күптән түгел Татарстан халыклары ассамблеясының район бүлеге ачылган. Бөтен милләт вәкиле монда җыелып аралаша, фикер алыша, бердәмлек шулай ныгый. Татарлар, чуашлар, мордва, урыс, әрмән, Азербайҗан, казаклар да бар даже. Ялгызларны гаиләле итү, кавыштыру эшенә дә бергәләп алынган. Кайбер кеше менә гаилә корырга тели, но уяла. Балалар бит инде хәзер районнарда әз табыла. Бөтен кеше шәһәргә китә. Безнең максат кешеләрне үз районыбызда калдырырга. Әлфия ханым Дәүләтшина гаилә кыйммәтләренең асылын яхшы белә, ире белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Хәзер оныкларын сөя. Буш вакытта дуслары белән җыелып чигү-чигәләр, бихисап картиналар иҗат иткән. Өйләре затлы күргәзмә сыман, матурлыкны күрә белү бәхет ул ди. Җыелабыз, карыйбыз, кемнәр берлән эшләп бетергәчтән уже чакырабыз, кунакка барабыз, бер-беребезгә карарга. Шул хәтле кызык йөрибез. Шул хәтле рәхәтләнеп, менә ял итәбез пенсиядә. Людмила Кузина тегү-чигү эшен дәвага тиңли. Һәрбер сүрәт ул күңел халәте. Рисовать уже по Кайчакта бик күңел биреп эшләгәндә үзем иҗат иткән рәсемнәргә карап шигырь дә язам. Үзеннән үзе матур фикерләр килә. Өч гасырга якын тарихы булган Ширмешән элек-электән күп милләтле район булып санала. Рус, татар, чуаш һәм башка милләт вәкиле булуга карамастан, алар үзләренең борынгыдан килгән гореф-гадәтләрен саклап, бүгенге көндә бер-берсенә ярдәм итеп, тату булып яшиләр. Шуңа күрә тормышлары да гөрләп бара. Ширмешән районыннан Илдар Сафиуллин, Алик Мыльников, Яңа гасыр каналы. Бүген халыклар бердәмлеге көне уңаеннан Казан телебашнясы Россия һәм Татарстан әлемнәре төсенә керде. Шулай ук монда республика гербында күрергә мөмкин. Бүген ул кичке 10-га кадәр шулай төрле төсләр белән балкып торачак. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кичләребез матур үтсен, бәйрәм белән сезне.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Җөмһүриятебездә комфорт һава торышы урнашты. Менә киләсе тәүлектә дә Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә балавызна кайда аяз өчен болытлы һава 3 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы температура 5 градус. Төньякта Актаныш, Агырҗи, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми, җылылык 4 градус. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, температура 5 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Шүпрәлдә сүрән көн 5 градус. Чиста Нурлатмамада, Чирмешәндә болытлы, явым-төшемсез 6 градус җылы. Алдагы көннәрдә циклон йогынтысында явым-төшемнәр көтелә. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Үрмәүк яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Яхшы протест читтә торсын. Без буны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга сәләтлебез. Операциясыз бортик бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Ос медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Доктор Ос федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда болытлы, явым-төшемнәр көтелми, көндез 2-4 градус җылы, җил төньяктан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 764 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%, җирнең магнит хәрәкәте. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.